Юрий Дудь Татарстанда иң шибәр кызлар яши дип әйтә. Минем исемем Батыр Харисов һәм сез топ 5 карыйсыз. Иң шибәр татар кызлары. Бишенче урын. Бүтін дөньяга танылган иң шибәр татар кызлары топ модельләр. Леди Гаганың көндәшчесе Ирина Шейк һәм Шоллы кызы Лилия Сидикова. Ирина Шейхлисламова 1986 елның 6 январында Чиләбе өлкәсендә Еманжелинск шәһәрендә туа. Ул супермодель, хәзер Европада һәм Америкада эшли. Ул Криштиану Роналдуның һәм инде хәзер Брэдли Куперның йөргән кызы. Рәхмәт сиңа, Леди Гага. Лилия Сидикова 1995 елны Шоллы шәһәрендә туа. 2017 елны ул ел кызы булып билгеләнә. 4-нче урынны без җырчыларга бирдек. Алсу, бүтән дөньяга танылган опера җырчысы Аида Гарифуллина һәм Голос проектының финалисты Эльмира Калимуллина. Алсу 1983 елны Бөгелмә шәһәрендә туа. Татарстанның атказанган артисты. 17 яшендә Алсу Стокгольм шәһәрендә узган Евровидение конкурсында 2-нче урынны яулап ала. Аида Гарифуллина 1987 елны Казанда туа. Опералея дип исемләнгән яшь җырчылар конкурсының җиңүчесе. Россиянең һәм Австриянең опера җырчысы. Татарстанның атказанган артисты, дөнья күләм танылган опера җырчысы Аида Гарифуллина Вена опера дәүләт театрында эшли һәм 2018 елны Грэмми конкурсы лауреаты. 2016 елда җырчы үзенең танылган теннисчы Марат Сафин белән очрашуын әйтте. Тик хәзерге мәгълүматларга караганда алар инде аерылыштылар. Эльмира Калимуллина 1988 елны Түбән Кама шәһәрендә туа. Җырчы 1-нче каналда оештырыла торган Голос проектында 2-нче урынны яулый. 1-нче урынны шулай ук татар кызы Дина Гарипова җиңә. Әлеге бина Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры. Узган елның нәкъ шушында бүтән дөнья татар кызы конкурсының финал өлеше узды. Һәм анда Ижевск шәһәреннән җиңүче сайланылды. Татар кызы конкурсы ул бүтән дөньядан иң булган, иң шибәр кызларны сайлау конкурсы. Димәк, бу елны 27 сентябрь көнне Ижевск шәһәрендә аның финал өлеше узачак. Һәм без анда сине көтеп калабыз. Конкурс турында бүтән мәгълүмат видео астында булачак. Буйдак егетләр, бу сезнең өчен зур мөмкинлек. Көтеп калабыз. Килегез. 3-нче урынны без татар актрисаларына бирдек. Ул Шулпан Хамматова һәм танылган түрек актрисасы Айдан Шөнер. Шулпан Хамматова 1975 елны Казанда туа. Россиянең халык артисты. Современник Мәскәү академия театрының артисткасы һәм ул шулай ук «Подари жизнь» дип исемләнгән хәйрия фондының оештыручысы. Хәзерге вакытта Гүзәл Яхин романы буенча төшерелүче Зөләйха күзләрен ача сериалында катнаша. Айдан Шөнер татар чыгышлы Төркия актрисасы. Аның әби-бабалары 19 гасырда Казаннан Төркиягә күченеп китәләр. 1981 елны Айдан Мисс Мира конкурсында катнаша. Беренче тапкыр Королек птичьей певчей сериалында Фәрида ролен уйнап, ул дөнья күләм танылу яулый. Икенче урынны, дуслар, без гимнасткаларга бирдек. Ул Алия Мустафина һәм Алина Кабаева. Алия Мустафина 1994 елны туа. Күп тапкырлар Олимпия чемпионы. Алина Кабаева 1983 елны дөньяга килә. Ул шулай ук Олимпия чемпионы. Хәзерге вакытта Алина Россия дәүләт думасы депутаты. Һәм ниһаять беренче урын, дуслар. Кем дип уйлыйсыз, кемгә без аны бирдек? Әлбәттә инде ул фигуристка, безнең топта катнашкан иң яшь кыз Алина Загитова. Алина Загитова 2002 елны Ижевск шәһәрендә туа. 2018 елның Олимпия чемпионы. Аны хәтта Япониядә да бик яраталар. Без дөньядагы иң матур татар кызларын сөйләдек. Әгәр дә сез безнең белән килешмисез икән яки сезнең үз вариантыгыз бар икән, аны аска комментарийларга язып куегыз. Сезнеңчә кем иң матур татар кызы? Һәм әлбәттә инде лайклар куегыз, безнең каналга кушылыгыз. Бу безгә киләчәктә шушындый видеоларны ясарга бер этәргеч булачак. Сезнең белән Батыр Харисов иде. Киләсе очрашуларга кадәр.